Хан татарлар алар үзләре кыйы сытылган мискел хәлдә хәзер. Украинада чагында аларга ирек күбрәк иде, зуррак. Россия бит инде, ул бит ул жандарм хәзерге заманның. Әйе, диктаторлык иде. Унитар, әнә шунда ук аларны бит күпмесен теге вакытта сайлауда каршы булганнарны күпмесен төрмәдә утыра әле дә мин белгән кадәрсе. Кырып сибереп аларны югалсыз, хәбәрсез югалганнарын да юкка булганнар, юкка чыгарганнар. Бу безнең Казан татарына хут юк. Бетерә бара. Казан татарына ирек бирәчәкмесен. Аларга хәл шап түгел. Бу формальдан әйтүләне басу өчен теге каршылыкны. Менә без 3-нче дәүләт тел итте аларны фәлән тегә иттек. Чертызбай бире дәүләт теләндә. Әле безнең әле менә монда. Менә ие дәүләт теле конституция буенча татар теле дәүләт теле. Ие. Менә хәзер моннан чыгасыз бу бинадан. Ие. Дәүләт теле күрәсез без хәзерләрдә. Шул. Формаль генә ул дисәм. Алсак та, мин үзем шул әйтәмез законны кабул иткәндә катнаштым. Закон язганда. Ләкин кертеп булмый, чөнки өстәгеләр шөгыльләнми аның белән. Өстәгеләр, студент килә, тегендә утырганнар акытта. Аларга кирәкми. Ә без салымны беләләр 80% га якын. Хм. Ә шулай как только. Сыпыр балалар. Ә бу шартларны әйтә алмыйлар булып чыгам. Юк, әлбәттә әйтә алмыйлар. Ә килешү бар бит инде бер караганда. Мәскәү белән килешү бар. Килешү формасында килешү дә андый хәзер аны экономияны алып бетерәләр, аны бит скелеты гына калды ул килешүне. Аны бит исеме генә бар аны, аны бетенә бетерәчәкләр хәрби башаклар. Безнең аңа караса конституциялар икшәп иде. Мин язып чыктым аны 23 елында конституцияның 26 мәртәбә үзгәрткәннәр. Россияны кубына тигезли торган булгач инде ул. Нәрсә ул Татарстан конституциясе? Шундый хурлык Гиннес китабына кертерлек хәл бу дип язып чыктым мин. Эшли алырлыгын тырышалар, үзләре эшәләр. Ләкин президентның да башкаларында уйы беренче ятта милләтне саклау түгел. Сүз әйтәләр алар кайдалар шунда. Ә очрашып җүри бит менә кая барса да әле яңа гына кая. Белоруссиядә булды менә әле генә. Телевиз күрсәтте. Җырлатлар бизле. Ну, күңелле ул билгеле. Барып анда аларның концертларын карап, сыйланып кайту начар мине. Татарларга күңелле. Аны мин дә син дә эшләрең, һәркем дә шулай. Әлу татар милләтен күтәрү халыкка монда шартлар тудыру, мәктәпне яхшырту, телне саклау дигән сүз түгел әле, андагы Минскидагы бер 15-40 елдык кеше белән генә очрашып кайту. Менә шул просто кызык, кызык эзләп йөрү, яратау һәр җиргә бит, старты шумарда төрлечә договор нәтиҗәсендә. Татарстан нәрсә эшли алар бик договорсы? Бераз мотоштрайны да, алабугада, нидән дә бераз бар. Ләкин алар барса Россия исемендә эшләрләр. Татарстан мөстәкыйль үзегенә Алар кая барса да анда Мәскәүдән кеше ярып бара алар белән. Аның президенты әйтсә егетләр конца до концов дибимә, әйдәгез сез эшләгез, не без оранич дип әйтсән, как миленькие әйтәләр. Ул кураторып татар мәктәпләрен русқа әйләндіріп барсыннар енді мен. Ештімен ол жилер бұрат ешті бұл, оларға хабар келер бейді. Министр біляны, мәселен, енді ол күші жетмей нәрселер мен аш, ұшын нәрселер шара көрігәті ешлер еді, біласындар. Шуның өчен алар җитәкчеләр бит. Путинның китүе кирәк. Икенче бер демократия кеше сайлана алса, президентка. Менә Явлинский кебек мәсәлән. Яки анда әле ниләр, анда теге Парнасның ниләр, менә алар прогрессив. Явлинский явно ул милләтләр турында ойта бюджетны яртлаш бүлергә кирәк дип. Мәскәүдән Кабала безнең бит. Безгә 80-20 соотношение. Һич шунда 50 булырга тиеш ул. Башка колониаль илләрдә дә аларга 70-80% калдыра торган булганнар. Һич югында иң начар дигәндә дә 50%. Бу бит Кабаланың кабаласы бу колониаль.